тапшырының алдағы кытлау сәләме Новоспасская бистәсенә очрабыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Урта Терешка авылында туып үскән Наилә Зәкәрия кызы Надиева каршылый. Матур юбилей тантанасы белән ихластан аны улы Фаил, кызы Фәния, кияве Руслан, оныклары Ранис, Амелия, кудагысы Азима Абдулловна кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты бәйрәм. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Шушы көнне дөньяга килгәнең өчен, үскәнең өчен, аннан соң безнең сөекле әтиебезне үзеңә яр иткәнең өчен, безне бар иткәнегез өчен рәхмәт сезгә. Бүгенге көндә без илдә ихтирамлы кешеләр икәнбез. Тормышта үз урыныбызны табып, шушы зур табынга бергә җыелганбыз икән, бу әлбәттә безнең генә түгел, ә сезнең дә уңышыгыз. Алма алмагышыннан ерак төшмәгән кебек, безгә дә үзегездә булган барлык матур сыйфатларны биргәнсез. Кызганычка каршы, 2009 елдан бирле син ялгыз канат кагасың. Әмма бала оныкларың ярдәме белән күңелең сагышларга бирелмәсен. Алда да шушылай 2-5легә лаеклы булып матур яшә. Без сине барчабызда бик яратабыз. Дөнья киңлегенә тиңлим әнкәемнең йөрәген. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай улыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек. Борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетләрең булсын гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч, тигез тормыш, гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур үссен, әни бәгрем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңа бәхет, шатлыклар тулсын, гомеркәең аккан судай туктаусыз озын булсын. Син бит әни, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле якын кешебез. Хөрмәтле Наилә Зәкәриевна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
яшәүрә